Тапшыруның алдагы матур бәйрәм иртәсен без Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Абушаева Фатыма Якуб кызына багышлыйбыз. Бүген 14 апрель көнне аңа 75 яшь тула. Шушы матур гомер бәйрәме белән котлап, аңа иң җылы теләкләрен якыннары җыеп, безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Беренчеләрдән булып, кызы Фәридә, кияве Рушан, оныгы Ләйсән, тормыш иптәше Руслан, оныкчасы Амелия аңа кабат яратулары турында әйтәселәре килә. Әле яңа гына сугыш чоры тәмамланган, илебез өчен бик авыр булган вакытта Урта Терешка авылында безнең газиз кешебез дөньяга аваз салган. Авыл баласы буларак, ул үз бәхете өчен үзе көрәшкән кеше. Матур һәм батыр хылкы аның катлаулы тормышның үткән һәрбер авыр мизгеленнән чыныккандыр дип уйлыйм. 1968 елны ул газиз әтиебезне очратып кияүгә чыга һәм Иске Кулатка бистәсенә күчеп килә. Шул көннән алып инде күпме сулар аккан. 40 елдан артык гомерен ул намуслы хезмәт, иң беренчеләрдән балаларына багышлый. Әнигә мин бүген кыз баласы буларак иң рәхмәтле. Бүгенге көнем шундый якты булмас иде. Әгәр синнән сөеклем хылкыңның иң асыл сыйфатларын күчермәсәң. Мин сиңа карап шундый ук тырыш, өлгер, үткен һәм үземне бер генә дә кимсетмичә яшәргә өйрәндем. Авыр мизгелләремдә дә мин бары синнән генә ярдәм көттем. Һәм син бу ярдәмне бер дә кызганмыйча мулдан миңа тапшырдың. Инде лайыклы ялда булсаң да, син һаман тынгы белмисең. Минем алып барган эшемдә беренче ярдәмчем булып торасың. Райондашлар сине улылап хөрмәтлиләр. Бар хезмәттәшләрең дә бары яхшы яктан гына телгә алалар. Еракларда яшәгән оныгың һәм оныкчаң да сине үлеп яраталар. Алтыныбыз. Кабатлап булса да, янәдән рәхмәт укыйбыз. Бар булуың өчен, безне яратып яшәгәнең өчен, үзем әби булсам да, һаман сөеп сиңа әни дип дәшә алганым өчен рәхмәт. Юбилееңда теләгем бер генә. Әле озак еллар, Хак Тәгалә синең ягымлы елмаюыңны, кисәтү, киңәшләреңне, назлы карашларыңны күрергә насыплар кылсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз, олылыйбыз һәм хөрмәт итәбез. Мәңге яшә әнкәем. 75-ң килде сөеклебез. Син үзең дә моңа ышанмыйсың. Әмма барыбер безгә бер үк килеш, газизыбыз, барыбер картаймыйсың. Әгәр безнең хәлдән килсә иде, туктатырга сәгать укларын, без мәңгегә тын калдырыр идек гомереңнең якты минутларын. Синең кызың диеп әйтүемә мин горурлык белән шатланам. Әниемне исән килеш иртә күргән саен гел канатланам. Фәрештәләр җаным икән синдә, бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырла җыр, моң булып уза әкрен генә синең гомерең. Әбекәем, рәхмәт җылы назың биреп, мине иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп, нык кышып бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз, безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз мең яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Бәхетле бул, туган көндә генә түгел, алыгы көннәрдә. Синдәй матур кеше туа җиргә, бары тик бер бик күп меңнәргә. Хөрмәтле Фатыма Якубовна, юбилей тантанагыз мубарәк булсын. Алда да балаларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне бергәләп тыңлый гәлә. Күзләре җитә диеп моң суланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә
vicdanımı Gözlerine düşken yaktılar Balam deyip suyum bir qarasam Bütün dünya gide yoktırıp Balam deyip suyum bir qarasam Bütün dünya gide yoktırıp Yıraklarda senden yaşasam be Yüreğimde her gün seni benim Bu yarımını sana bağışladım Merhametli gazi seniyim Bu yarımını sana bağışladım Merhametli gazi seniyim Merhametli gazi seniyim Фатыма Яқуб кызы Абушаеваны олы гомер бәйрәме белән улы Фәрид, килене Гөлфия, аныклары Рөстәм, Рафис котлап, түбән генә алдыгызда баш иеп, рәхмәт укыйбыз диләр. Сөекле әниебез, яраткан әбекаебыз, Ходай Тәгалә рәхмәте белән бүген синең матур бәйрәмеңне каршылыйбыз. Син безнең өчен ике яклы була алырлык фәрештә. Бергә, бердәм булып, бик тату булып яшәп киләбез. Язмышта очраган бар кайгыларны да синең ярдәмеңдә җиңеп чыга алабыз. Барлык шатлыкларны да синең бар булуың белән икеләтә зурлап билгелибез. Өебезнең нуры, тормышыбызның тотрыгы, никадәр синдә акыл һәм тәҗрибә. Киленең белән бер сүздән, бер авыздан булып, улыңа гел ярдәм итеп, киңәшләреңне биреп яшәвең генә дә таң калдыра. Буйга үсеп җиткән оныкларыңны син һаман кочып аласың да балалар сыман иркәлисең. Алар бер генә дә каршы килми, чөнки синең кочуың алар өчен аеруча әһәмиятле. Алар синең назыңда үскән оныклар. Әнкәй, билгеле һәр кешегә үз әнисе иң әйбәте. Әмма син безнең дөрестән дә, берәүдә дә була алмый торган, кабатланмый торган сөеклебез. Эштә дә, ашта да беренче булырга өйрәттең. Ятып торып бер генә дә эш бармый дип, һәр вакыт хезмәттә булыгыз дип үстердең. Күз салалы. Бүген район халкы сыкланырлык, балаларын икесе дә бу тормышта үз урыннарын табып яшибез. Бу билгеле синең тырышлыгың һәм синең ирешкән дәрәҗәң. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Алда да шушылай татулыкта, мәхәббәттә бергәләп яшигәле. Синең бәйрәм безнең өчен олы, бик кадерле әни тантана. Җир йөзендә син иң дә гүзәле һәм иң кадерле булган чын ана. 75-не күп диеп син бер үк кәефеңне төшерә күрмә. Гомердә дә безнең сөеклебез кайгыларны алда син күрмә. Җитте хәзер матур картлык чорың, шәшкәнеңне урып алырга, татлы бала оныклар янында бик кадерле булып калырга. Сиңа башлар иеп, рәхмәт укыйк. Без бурычлы, аны беләбез. Шуңа да ул газиз әниебез, фәрештәбез син бит диябез. Оныкларым кайтып керә өйгә, кайда әби диеп сорыйлар.
bir minutта синнән башкалар сөеклебез матур тормыйлар. Әби җылысына җыелышып, әнинең назына төренеп, я Ходаем, яшиек шәле 100дән артык еллар сөенеп. Хөрмәтле Фатыйма Якубовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр кабат сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Eştevgan şuşu kullarını Jalısında değilim geçimde Kullarına kilim secde kılam Rahmeten key barısı işimde Güvinelim key kullarına Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimi Meşakkatli durmuş yoluna Üminelim key kullarına Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimi Meşakkatli durmuş yoluna Durmuş dilimi gelsin yalnız kavu Alışıtkandır indi kulların Kullarına yal verir hediye Üzüm şitti erkey kulları Güvinelim erkey kullarına Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli kalkız yollarına Üminelim key kullarına Yaşırmışız zinkar virüsüne Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli şıgındır yoluna Bu yılda 4 yıllık yazgan idim 30 yıl dayar kıdası savaşı bulup şeker Gölye Hanım'a O benim eriyim Tula Benim eriyimden sıcak kaynar senin Bugün ol eriyim Zalda aldıra Enik basar Rahmet singen enik basar Bu alkışlar singen Tıpkı bilmez ana kullarına Yansınıydı kayıken bu yarga Altın karı belen ol kaykelgen Senin isminle o yarga Kuşamı gelen bilerge geledi Kuşamı gelen Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli durmuş yollarına Üminelim key kullarına Yaşırmışız zinkar kullarına Senin kullar jiteklerimine Meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Üminelim key kullarına Сезнең хөрмәткә Фатыйма Якубовна тапшыруга тагын бер котлау хаты килде.
Аны бу юлы сеңлеге Зәйтүнә, тормыш иптәше Дамир, балалары, гаиләләре белән, энегез Равил, тормыш иптәше Рәхимә һәм балалары, гаиләләре белән язганнар. Бер карында яткан туганнарның никадәр көчле булган җан һәм кан бәйләнешен аңлатып та бетерә алмаслык. Безнең дә бәхетебезгә кадерле кешебез, әниебез урынына калган апабыз бар. Ярты җаныбыз, сердәшчебез, ярдәмчебез, авырлыкларда таянышыбыз, шатлыкларда бүлешүчебез син ул апабыз. Гомер буе апабыз безне туры юлга күндерүчебез. Әниебез урынына калган дип бушка гына бу сүзләр әйтелми. Апабыз яшьли ук безгә олы ярдәмчебез булды. Укыганда да ул бәхетебезне булдырыр өчен олы тырышлык куйды. Бүген артыбызга борылып карагач, берне аңлыйбыз. Әгәр син булмасаң, бәлки, якты тормышыбыз шушылай алып та бара алмаган булыр идек. Бел, без сине үлеп яратабыз, хөрмәт итәбез. Сиңа көн сайын тыныч картлыклар сорыйбыз. Бала оныклар кайгысы бүтән күрергә язмасын. Тынычлыкта, саулыкта, исәнлектә матур картлыгыңны кичер. Саулыгың синең нык булсын. Бу бер көнлек дөньяда туганнарча ешрак аралашып яшәргә насыйп итсен. Апабызның юбилее бу соң бәйрәм түгелме? Бәйрәмнәрнең дә бәйрәме, нык җылыта күңелне. 75 тулды менә. Каяра вакыт узган. Балачакның сүрәтләре альбом эчендә тузган. Үсеп җиттек, әкрен генә картаерга өлгердек. Күпме шатлык, кайгыларын бергәләшеп кичердек. Алда безне гомерләрнең көтә бик матур чагы. Бәхет, шатлык, уңышлары, сөенеш көтә тагы. Уфтан макарап борылып узган гомерләреңә, риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә. Котлыйбыз җаным сине без, юбилей матур узсын. Күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Апа дисәк, шатлык белән тула ни бар өебез. Олылыйбыз, хөрмәтлибез, сөеклебез, синебез. Хөрмәтле Фатыма Якубовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Сезнең өчен тапшыруда матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Әни урынына калган апам, язлар кебек җылы карашы, күзгә күренмәгән җепләр бәйли, туган белән туган арасын. Утыр әле апам яннарыма, искә алыйк узган көннәрне. Арасыннан әнкәй карап торган тәрәз төбендәге гөлләрне. Йөгрә өстәл әзерлисең, сеңлеме килгән диеп сөенеп, ташла әле мәшәкатьләреңне, кара кышың калсын өелеп. Утыр әле апам яннарыма, искә алыйк узган көннәрне. Арасыннан әнкәй карап торган тәрәз төбендәге гөлләрне.
Apam yanarıma